сорттар? Мармелада. Е? И клери. Ага. Быйыл менә клери әйбәт күренә, более-менее. Но яңгыр булса тагы да әйбәтрәк булыр. Мармелада сорты инде. Быйыл кыш чыкканда начарлар чыкты. Siz bu җиләк белән күптән шөгыльләнәсезме? Бу безнең икенче участок инде. Бер участокны моннан 13-нче елда уктык без бер плантациясе. 8 ел элек була инде. Әйе. Әйе. Монда булат әле мондай полифлар белән инде Зеленогорск районында шөгыльләнәләр, алар белән күреп, Амалышта Зеленогорскида и безнең районда беренче тапкыр инде. Капитал полиф белән шундай типта җиләк тоткар идек. Бусы икенче участок инде хәзер. Басаның срогы бетте и бер кыш көне кыш пешеп инде ул җиләк инде. Яңа соң менә икенче мондайрак тынычрак суына якын участок эләкәштән. Монда җылга агаймы? Әйе, без эш брат шөгыльләнәбез. Әйе. Бардашылык белән дә һәм шул вакытта Җиләк белән нәрсәгә шөгыльләнә ул? Бераз этәргеч булдымы сезнең шөгыльләнүгә? Юк инде үзе мотор тәмле, үзе районда әле андый андан белән шөгыльләнүче кеше юк. Юкмыни бит аны? Моңа ул вакытта эши Әйе, хәзер инде барга Һәр киләләр. вакытта бар инде әзрәк, но әле гектарлап тотучылар без бер-ике генә саналыр. Әйе. Но бар эштәп күрсәтсәң, кеше үзе өйрәнә, ничек эшләргә икәнен бүтәннәргә дә менә тәҗрибә булды. Егетләр, кызлар киләләр инде. Киңәш сорап, бар һәр более 5 ел эшләгәч инде. Спрос бармы соң монда? Җиләккә спрос, тәмле нәрсәгә спрос бер вакытта да бетмәй инде. Сез моны ничәсенә сатасыз инде? 300 сум, килосы 300 сум. Килосы әйме? Әйе. Әй, бөтен җиләк 300 сум бай. Соннан әзрәк вагая сыйфаты кими башлагач булар. Бәясе көчәйде. Менә карадымда. Быел бер бүтән елга караганда бу беренче партиялар. Монда гектар ярым дидегезме әле? Гектар ярым әйе. Менә шу гектар ярым җирлектә җиләк үсетәләр. Виктория әйме? Әйе, Виктория. Менә бүтән елның иң кичкенәләре шундый булалар. Бу постоянно полив, су бар инде үзе, но бар. Быел әйбәт булган инде. Куры булгач, әйбәт. Мин әйбәт димим шул. Менә узган караганда күкә урожай түбән, ваграк. Су җитмәгәндәме инде? Су җитмәй. Теге ягы корылган инде. Һава куры. Шуңа күрә тиз кызара. Ул бөтен җирдә микән инде шулай? Татарстан буйлап шулай микән? Менә бу койда яңгыр. Бу җирдә шулай инде. Бу кешенеке менә быел кыш эшеп чыкты. Сезнең монда бу җиләкләрне теге пешкән саен теге хезмәткәрләр килеп җыя инде, Шусыз булды инде. Эшләрегез бармы монда? Җәй буе менә авыл халкына да эш булды. Ул хатын-кыз җәй буе кергәнгә шигырь утыйлар, түбән йомшактылар дигән шикелле сирәкләр кирәк җирне утырталар. Өлге дигән авыл кеше Өлге дигән авыл әйе. Алар көнләп алганнардыр хезмәт хакын, әйме? Асы көнләп белән кем бер көнне чыга, икенче көнне чыга алмый. Көннең шисе килә. Бер вакытта эштирак шунда. 8-10 кешегә җәй буена эш. Менә һәр 2 көнгә бер җиләк җыялар, бик рәхәтле. Анда сезнең полив белән ясаган инде бу масаен теге. Капельный полив булды. Инеш буенда булгач инде. Теге кушып җибәрәсез дә су үзенә үзе теге интейнеме? Әйе, насос эшләп тора. Бензин беткәч инде, бензин беткәч алар менә бензин белән эшләмәй насос. Утюгында инде. Все понял. Автомобиль. Караган. Багар дисәйме? Су җитә. Там җитмидер инде. Теге естественно. Һава дымы. Естественно, дым бит тоже. Тахира бит тәмле булсын җиләкләрең. Җиләге боллы, тәмле. Орыгары. Урожайына ничә кило җыясыз булай? Бу әле беренче пробный көтәр генә баша гына бит. Шушы көннәрдә генә башладыгыз. Әйе, шу көннәрдә икенче көн генә бүген бер көнне ярты җыйдык инде. Но 200 килограмм шул көнгә пока җыелды. Әйе. Ну,
алда көтүлөйүн. Бул эбет болсоң каты жыл күнүнө. Ну әле иң җитешкәннәре генә җыйдык. Ага таба көбәйәчәк инде бу. Көбәйәчәк. Рәттән кызарып бара, менә шуңа күрә. Гомумән сез менә теге моңарчы күпме җыядыгыз гомумән теге урожайны шушы җиләкнең. Аның үче торалып бармыйм инде мен. Көндәлек алабыз, җыябыз да шунда халык килә. Вакыты күпме менә җыю вакыты менә теге. Менә Үткән ел менә 1 айга якын җыйдык. Җыйды 1 аймы? Бу 2 сорт булгач, бу ранний сорт. Бер аратнага алдан җитешәдер иде. Яңадан мармелад сорт инде, алса генә соңрак җитешә. 2 атна шуның белән инде почти 1 ай вакыт җиләктә үтте. Җитешә тора. Теге көн сайын да җыймыйбыз, кай вакытта инде көтеп бер көн җыябыз, икенче көнне яйта да, нәрсә икенче көнне. Теге кызара тора, пешә тора. Пешеп җиткәннәрен генә җыябыз. Шуңа яртылаш кына пешкән булса, аның тәме дә. Шо инде, тәме булмый аның. Шуңа күрә халык та үзе килә дә, әз генә бер чиләк кер алалар да, яңадан Үзләре җыялар. Юк, кайтып ашап карагач яңадан киләләр. Сез монда бу гектар ярым җир итәйин дейме? Гектар ярым җир көндәлек курнаштырып барырга итә. Мара ерак түгел. Мара халкы да инде авыл якын тирәдәге авыллардан да киләләр ишетеп. Көнлек җыелган җиләкне алып бетер баралар. Сразу басудан җибәреп баралар. Аты бетен ул теге икенче көн калса, уже теге формасында югалтан кирәге дә калмый. Икенче көнне сатып булмый. Сатып булмый. Ул бит кеше апайта да сразу урнаштыра. Ул вакытта әйбәт кенә сыйфатлы килеш. Әйбәт кенә җиләк ураша. Әйләнеш өчен шушы мәйдандагы җиләк бик әйбәт инде. Әле башында бит инде кеше белмәде монда җиләк бар икәнен. Ну, әкрен Койда теге жылгадан итәсезме? Насос белән итәсез инде. Теге көче җитәме? Монда хәтта җиткерәгә бөтенсә дә. Ике тармактан әйме? Ничек бензин бармы? Бер көнгә ничә литр бензин китәйин сезнең монда? Ничә тапкыр заправить итәсең инде? Ничә тапкыр кушасың суны? 4 булса, менә 8 литр бензин. Бер кушуда 2 литр китә инде. Бага 2 литр итәсең, 3 литр итәсең. Ну бактан тора инде. Все понял. Бу китәйне тегендәрәк 2 тармакка аерылайын дейме? Сез гектарлар белән үстерәсезме җиләкне? Авыл бакчасында, гади бакчада үстереп бармы шул җиләкләр? Тәмле иттереп, әйбәт мотор иттереп. Мин эш башлаганда үземнең участокта, ян бакчада 25 сутыйда, бер участок 25 сутый. Бакчада шуны бакчада тоткан иде. Анда инде минем суны инештән түгел. Башындан алып, җылытып. Җылынган су тибәдер иде. Ну, инеш суына җитмәй инде. Монысы әйбәтрәк инде. Бөтен питаниесе шунда бит инде. Кай вакыт бакчада җиләк үстерәбез, ну, или жүнләп үсми ул, или нәрсә җитеп бетми, аңламыйм. Менә шул ук ни, дым җитми. Влага җитми. Ну, аны постоянно әйтеп буламы, менә күбрәк су сибеп анда белмим инде, или аның файдасы юкмы? Постоянно су торып, менә пленка белән булгач, сипкән су 2 көн саклаган. Баргачмы. Иле үстергән вакытта инде пленка җыймасаң, ничә шикелләштереп менә бу. Аратма сыр бит. Шунда кайтып китеп төбенә җыйрак кирәк. Җиләк инде. Җиләкнең төбенә. Су сипкәчне каплап куярга кирәк инде. Юк, иң элек яз көне үк инде.
Şu bütün jirin jilek oraların şu ılısı bilen tutura kele 5 santibet. Aha. Sipken su korga uçup ketken. Ha. Murşa. Şu ılыстар сакап турайын пока. Sayı plyonka oruna şüpte çıkmaydı. Nani jirga ko'mir kerak misan? Yok, üstüne göre soğuk koyuyorsun. Ha, soğuk koymak gerek. Ha. Aha. Aslan suda jiberiverdik. Kelmaydi. Ana bu kelgan. Ben su gitti. Ha, ikki yoqqa ketayini qo'yma. Mana ikili inti, mana her birisine ikili inti var. Kapilni palif bunda. Şu o'sha давление создавать etgandan so'ng Mana bu mana sura klapanlar var. ko'p vaqt bunaqa jasad. Mana bu 4 saat sibeyn o'sha bir bak 4 saat geçti. Tomshlab turadi. Tomshlab aytib nesiga o'tiradi. Aha. Самый hebat variant endi. Ay,